Səniniz balalar, həm də atalar. Mənə sizə biz indi şu balalarga ilikigişə tatarşa pişirgen aşağı kıymak, ulu kıymak deb atala bu, ekmek deb atala. Şunu pişirishimge bizge hazır mənə 1 litr sütünü alıp şulay ettirip mənə saldık da жылытабыз. Hazır mənə bir palak drojini saldık. Ha mənə bu su bilen bunu jibitəbез. Bulgat mənə bulay. Bulgat. 1 litr sütke biz salabız. Mənə şu palak bilen 2 palak pisuk salabız. Давай вперед, я второй. 2 palak pisuk saldık. Buldu. İyi mənə bu palak bilen 1 palak tuz salasız. Подсолнечный moy salabız. Bir 2 palak. Şuna salab mənə qadar. Eydi. Hoppa, tağım birini sal. Eydi. Mənə şunu saldık da hazır. Şundan soң tuz saldık, pisuk saldık. Bularını qarıya alıp koyup turayıq. Мұндай жылы орын болмағаш меттегенде тезгіне кіріп жылы табап шығам білеміз. Тутырып, міне бір шашқы манқы салабыз. Манқы ұны. Это манна, блин? Әйе, блиныға манқы салабыз. Міне. Еще? Или хватит? Қазір қарайыз. Тағын сал бір йорды. Міне бұлғат қызым. Бұлғат. Сал. Şu, hazırken mene yumurtası da. Можно ее? Birini mene siz. Ne koysanız. Kita sal mene amdan yiyin. Bakalım. Şuşla ettirip dövüşünü saldık hazır. Nikel oynat. Mene bunun kırılarını olalım. Mene bu tabi etmegensin. Her onu salabız. Bu yarağı ettirip yasayız. Сразу гына күп салырга ярамый, вдруг нык куй булып китергә мөмкин. Әкренлегенә сыйгырак булды әле, тагын салыйк әзрәк. Менә бөтенегез дә нитегез? Алмашлап. Берегез тутып торыгыз, менә кәстем тәгәрәк китмәскә. Держи со стороны. Давай. Шуңа менә соданы салабыз. Менә шуңа әзрәк кипяток салабыз. Кипяток белән кәсит итәбез дә. Менә шушы шнейне, менә блинны, камырны, то есть, и шуннан айтып бутайбыз да. Шуннан соң кичәк кенә мой салабыз. Нигә ябышмәскә менә. Ничә кирәк? Әз генә күп салмыйбыз. Камырына карап саласың инде. Шушылай иттереп аласың да менә. Шулай итеп менә. И монда менә саласың менә уртасына. Салып җибәрде уртасына, әйме? Болды. Вот үзері секат ите ул, үзе ките. Үзе ите ул. Шуннан хәзер менә тагын икенчесен, менә бу балалар салсын. Менә шүмешне аласыз да менә шулай иттереп. Первый блин кол. Кол түгел. Ой, тамыз магазин. Мало надо. Менә улай иттереп аласыз да, тутырыбрак менә астына менә итеп шпейсез, чтобы там маска. И шуның уртасына саласыз, менә уртасына кырына түгел. Менә итеп саласыз, кинәт кенә салырга кирәк. Кызлар, менә хәзер менә бусы булды, менә хәзер. Еще нет. Әле менә Мама күпмәгән. говорила, то, что когда все на желтый будет, Әйе. Әле битмәгән әле. Ulan da hazır. Күбе белгәшмәгән әле менә. Ha, күпте менә. Менә алып булай әйләндерергә кирәк. Әйе. У меня курочка погорела. Вот, шулай итеп. Менә молодец. Вот. Әкрен генә матур итеп бузмас өчен, аша итеп бес, әкрен генә поддевать итеп алыгыз, я? Алай түгел, менә бузасын. Менә булай. Менә. Все? Переворачивать? Әле менә итеп бетмәгән, кубы бетмәгән бөтенесе. Менә хәл переворачивать итеп. Опа, менә вот. Хаким блинны. Юк, менә мама. Менә. Вот. Менә шулай итеп берсе ком була, аннан соң әйбәтләнә,
Şundan ustalarıp gidip eli.